мен бірінші время вообще аңламадым. Сен шындай йылдызлар белән отырасың раздевалкада. Сенің задачаң үзеңне сатырга. Тырам белән зур итеп карыйлардыр. Киләләр генә КХЛ килде. Ну, Дедовщина юкмы Акбарста? юк, ул мине беренче сукса иде, анда 2 минут анарга иде удаление. Ну, ул молодец, провокацияга бирмәде. Хоккейны ташлый булды, җитте. Шундай мысль булмады да. Спорт белән шөгыльләнгән егетләргә аларга еш карыйлар. И мыншла язалар инде. Команда язалар. Образование кирәк в первую очередь. Юк, минем шәләт юктыр. Мин 5 яшьтән эшлим. Аның бит тыныч булмаган, ул бит теге начар түгел. Командабыз бар, шул команда белән кубок артыннан барабыз. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бәхетсез 13-нче номер астында уйнаса да, җиңүче, төрек сериалларына вакыт табучы хоккейчы һәм инде Россиянең спорт мастеры. Җитенче лицей янында. Да, бу минем беренче мәктәбем. 4-нче класска хәтле монда укыдым. Аннары 165-нче мәктәпкә киттем. Шулай да барыбер менә бу урынны сайларга булгансың, ничек теге кичкенәдән монда укыгач якынракмы бу урын, ничек моны сайладың? Да, минем дусларым монда күп. Казан шәһәренең Яңа Савин районының 177-нче лицее 2008 елда ачыла. Бүгенге көндә лицейда 1836 укучы белем ала. Дәресләрдән тыш балалар үзләрен әлеге лицейда техник, табигый фәнни, сәнгати эстетик һәм спорт юнәлешләрендәге секцияләрдә сынап карый ала. Большой путь взрослой жизни мондан минем тотынды, әкрен генә монда укыдым. Место миңа родной булып китте. Без кичә урыннарны бик соңыннан сайладык һәм бүген мәктәпкә керер өчен сөйләшергә өлгермәдек. Ләкин менә Радель әле дә укытучылары белән шул кадәр якын элемтәдә ул шалтыратты, укытучы каршы алды безне. Һәм шундый чыннан да җылы мөнәсәбәтләр, син моннан 4-нче класста ук киткән булсаң да, ничектер әле дә элемтәдә торасың, яме? Әйе, да, мин һаман сөйләшәм укытучылар белән, физкультура дәресенең укытучы иде, мин ул һаман минем уйларга йөри. Барыбер спортчылар һәм хоккеистлар аеруча мәктәптә укырга бик теләмиләр дә, аларның максатлары да юк һәм бу инде теге бик ямьсез яңгыраса да, сәләтләре дә юк диләр, чөнки теге спортчылар ниндидер акыл көчлеге белән аерылып тормый диләр. Син моңа ничек карыйсың? Юк инде, без спортсменлар иртә белән тренировкага барабыз, аннары тренировкадан соң мәктәпкә или университетка, колледжга бөтен удовольствие белән йөрибез, укыйбыз бөтен сверстниклар белән. Безгә ул бик интересно. Яратып йөрдең димәк мәктәпкә? Да, әйе, конечно. Яхшы укыдыңмы, яисә барыбер теге спортка бик күп вакыт сарыф ителгәч, билгеләр ничек иде? Юк, 4-легә укыдым, вакытым булды. Әнием контролирует итә мине постоянно. Ну, монда синең начар укырга алайса мөмкинлегең дә булмады инде. Да, андый момент вообще булмады да. Әни әйтә, икеле эшләре булса, тренировкага бармыйсың. Монда инде мотивация кебек. Балалары спортчы булган әти-әниләргә шундый лайфхак кичкенә генә аларга да булышыр дип уйлыйм. Да, дөрес. 4 яшьтә уйный башлыйсың. Һәм башта бу әти-әнинең инициативасы идеме, яисә үзең теләп бардыңмы? Да, әти-әнинең инициативасы иде. Әтинең желаниесе иде. Ул үзенә сүз әйткән иде, аның малайлары булса хоккейга бирәбез. Мин тудым да, Яңа елга мин Кыжбабайдан коньки сарган идем. Кыжбабай конькины алып килде дә, әкрен генә әти-әни белән катокка, Татнефть аренага, массовое катаниега йөргән идек. И менә шулай әкрен генә миңа хоккей ошады. И менә һәман уйныйм. Белмим, аның ничектер үзенең желаниесе иде. Әйтте, малайлар хоккейга бара, мин хоккей белән заниматься итәм, братигам, шулай хоккеист. И менә шуның династия, әкрен генә барабыз. Менә күпләр белми, син бит башта ул Акбарс мәктәбенә бармыйсың, Волна спорт мәктәбенә керәсең уйнарга. Да, дөрес. Һәм 1 елдан Акбарска күчәсең. Акбарс спорт мәктәбенә. Ну, анда 1 ел түгел инде, кайдыр 3-4 ай заниматься иттем мин Волнада. Аннары качан Акбарста набор китте, мин сразу киттем Акбарска. Димәк, сез инде әти-әниең баштан ул сине Акбарска бирергә теләгән, ләкин набор юк иде. Әйе, да, дөрес. Мин дә уже 3-4 ай кататься икән конькида, и малайлар
только хоккейга килделер. И мин уже как бы якшы. Сен алайса Да, мин уже... баштан кішілерек болып кіргенсің. Да, и она бірінші тренер менем Александр Сергеевич Демин всегда меня бірінші куяйды примерга, не тек дұрыс ішлерге. Бөтен әйбірлерін ол көрсетейдім мин. Баштан ол Акбарсқа кірерге тілеген едім, өзім де әтен едім де дейсің. Не үшін шылай? Бұл недер Акбарс исімі болғаш ма, оның тігіп бәлкі перспективалары яқшырақтыр, һәм бұл престижлырақ тыйыладыр. Ейсе енді шыннан да Акбарс спорт мәктәбінде оқыту тренерлары кішілерек ме? Ну, Акбарс ол бренд бит енді, ол биг зур, биг шәп клуб, команда, ол бітін всегда на слуху біздің. Вот, әлі мен Татнефть арена янда яшим, и бізге биг каты удобно еді. 5 минут пешком барага, да, мен уже тренировкада. Бітін Казан школардан, наверное, Акбарс школа инкаты кішілерек, ең кішілесе, да. Сен кішкінәден спорт біле шығырланасың, сенің достарың, бір класста оқыған егітлерінің, енді ол вақытта кей шығып, ойнап, компьютерда ойнап ергенлердір. Сен күн сайын тренировкада, һәм менің бұл башқа да сыймаймын, ол хоккейшыларының ертеңгі 6-да болған тренировкасы. Не үшін ол ертәулі мектепке қадар, не үшін мектептен соңына бола алмай ол? Да, шындай момент бар біздің. 3-ші класста мне анем тоже историялар сөйлеген еді. Ирта білән школ, ике дәріс оқим, анары тренировка, ну, 1-2 сағат. И анары опять мектепке мында келем, оқим, анары өге, өде дәріслерден ішлейсің да, может быть, дополнительные тренировки не болса да бар, там катание, броскилар, вот, и өге катасың да, домашний заданияларын ішлейсің да, игларға айтасың, и харкен день сверка болып кетейін да ол. Әміне ол вақытта бары туйдыра башлыдыр бет бір мезгілінде. Сондай ойлар вообще болмады да башымда. Ну, сен яраткан ішіне ішлейсің да, и сеңа висайбәт. Сен демек хоккейні ташлы болды, жетті деген күнлерің болмады? Жоқ, сондай мысль болмады да. Тьфу-тьфу-тьфу. Ғоди бала вақыты болды ма сенің біле? Ойнап еру, футбол ойнап, іші алдында? Болды. Біз мені мұнда жай білән бик көп вақыт мені мұнда достар білән футбол ойнаған едік, баскетбол. Но сезон вақытында шындай көп вақыт, конечно, yok. Но бітінесі достар білән, школ достары білән, а менің бітін достар хоккей достары еді. И біз, анда қай болса да барабыз, кино, или боулинг, и шул достар білән постоянно варились инде. Баштан өзіңнің мына шул мен профессионал хоккейға барашақмын деп мақсат қойдың ма? Яйса теге башта ол хобби боларақ қабыл етілді ме? Мен раньше ердім инде тренировка, анара кірінгіне с каждым годом ниндедір цели қоясың да и добиваешься аларына, и ушылай азарт появляется да инде. И шул профессиональный спортқа инде перетекло менің весь. Әтияне мәзірек теге улым спортшыл бетінде хынар түгіл, нәрсеге ол сіңа деп ондай ойлары болмады ма? Ейсе оларда инде көнікті ме сенің шын спортшы екеніңді? Жоқ, болмады. Алар переживали оқу турында гана, чтобы мен мог совмещать оқыны и тренировкаларына. Но аллаға шүкір виз болды біздің әкірінгіне. Оқуда, хоккейда. 9-ші классынан соң кеттім, и мені дипломын алдым жай білән, и хайр шында кеттім институтқа. Демек, теге оқуға бүтінлейді әлі сен құл біле болғамадың, әлі оқып ерейсің? Оқып ерейім, конечно. Образование керек в первую очередь. Ол обязательно. Хам қазір нендегіне сайтқа кірме, сенің турында yazma ашасың екен, сені Акбар системасының ең перспективлы ойыншысы деп атылар. Нешік ойлайсың, міне бұл қойсы мезгілде, міне мұндай сөз кетті, нендейдір бәлкі жеңуіңнен соң, бәлкі нендейдір сезоннан соң, өзің нешік бәй бересің мұңа? Ну, язалар да инде шылай. Қойсы моменттан башланды ол? Ну, наверное, 15-16 яшта мен анда 2 ел подряд лучший бомбардир болдым. Біз команда білән Поволжьені деңдік. Анары 2 ел подряд біз бардық финал Россияға. Анда мен лучший бомбардир болдым. 2 ел подряд болып. Вот, и шундан соң, наверное, әкірін молодежкаға електім. И молодежкада бірінші сезон более-менее успешный болып кетті. И мұншыла язалар енді. Команда язалар. Міне, мен хоккей қорарға ерем, һәм еш болам, лекен мен енді қыз боларақ та, һәм әзірек дилетант боларақ, мен аңлатып кетелі лигалар бойынша көшу нешік бара. Демек, сен башта міне Акбарсының спорт мәктәбін тәмамлайсың. Һәм алға таба да бет, мәселен, молодежкаға, анда бітін егітлер бар мыйдыр? Ну да, сен Акбарс школының бітіресің қайдар 17-18 яшта. Якшы, сен якшы ойнасаң, отборны
элетсең, ну, якшы уйнасаң, отборны үтсәң, да, МХЛ-га эләгәсең. МХЛ-дан бір сезон уйнайсың, якшы уйнасаң, сине могут Барска күтәрергә, либо сразу Акбарска, прям якшы уйнасаң. Вот, если син шлай более-менее уйнайсың, син шлай Кырбиста уйнайсың, синең анда 4 ел бар уйнарга по возрасту. И анары сине мневлай системадан могут Барска күтәрергә, и мнешлай безнең канитель бар шундый. Демәк, монда инде теге яшь бүленеше генә түгел, син һәр лигага күчкәндә нинди дә булса отбор үтәсең. Яисә сине менә күреп кенә синең уйнауны күреп чакыра алалармы сине? Ну, ул отбор түгелдер инде, ну, потому что безнең һәр уйнларны тренерлар, менеджерлар, бөтен скаутлар, алар бөтен уйнларны карыйлар, тренерлар белән совещаться итәләр, и уже карыйлар кемне кая итәргә. Ирбистан Барска, Барстан Акбарска, или Акбарстан Ирбиска, и менешлай безнең система эшли. Һәм син без бит инде теге ияләшкән ниндидер фильмнарда да, ниндидер теге интервьюларда, тарихларда менә ул спортсменнар сөйләр, мин башта иң аста идем, мин бөтенесеннән дә караганда начаррак уйныйдым һәм мин аннан күтәрелдем дип теге ниндидер легенда буларак матур тарих сөйләргә яраталар. Ә син менә гомерең буе ничектер алгы рәттә бардың ахрысы. Менә спорт мәктәбенә килгәч тә һәм молодежкада да син үзеңне бик яхшы күрсәттең. По накатанной минем бара. Вот, но ул путь мин әйтмәдем, что ул тоже легкий, потому что анда үзләрен, ну, шундый моментлары бар, кайдыр травма, кайдыр бернәрсә булмый, но главное эшләргә дә и двигаться. Ну син шуннан да моны үзеңдә сизәсеңдер инде, син ничектер гел алдынгы рәтләрдә яхшы темпта барасың. Ну да, ну потому что шундый момент бар, конечно, син перед собой куясың бик зур цельларны, яларны пытаешься достигать. Монда сәләт мөһимрәкме, яисә син куйган көчме? Монда бит миңа калса, әлбәттә инде бөтен кеше әйтергә ярата, монда көч иң мөһиме, синең менә тырышлыгың дип. Ләкин миңа калса, синең сәләтең юк икән, күпме генә син тырышма. Ну, булып чыкмаячак, мәсәлән. Юк, эшләргә кирәк. Сәләт ул шундый бер, кемнеңдер ул бар, но ул эшләми, ул хоккей белән бетерә. Кем ул постоянно эшли, тренировкаларда дополнительно кала. Алар всегда играть итәләр. Главное эшләргә. Ничек уйлыйсың, синдә үзеңдә теге тумыштан булган сәләт бар? Юк, минем сәләт юктыр. Мин 5 яшьтән эшлим, әти, әни мине контролировать итәләр. И мин һаман эшлим, и шулай була икән генә. Димәк, инде син теге туганда ук ниндидер физик яктан үзеңнең хоккейга карата урысча әйтим инде наклонностьларың бар дип. Ну, мин әйтәм, минем характер яхшы. Минем за счет характердыр, мин вот так генә шундый высотларны добиваться итәм. Һәм менә характер турында мин әлеге интервьюга әзерләнгәндә бер видео карадым. Анда сезгә микрофон эләләр дә һәм инде сез уйнаганда сезне тыңлап торалар. Әлбәттә инде бөтен спортчылар да алар бик кызу кешеләр. Алар аеруча инде уен вакытында. Ул вакытта адреналин, ниндидер теге азарт һәм менә ул видеоны караганда миңа син шулай теге бик кызу, бик тиз кызып китүче кеше дип күрендең. Ну юк, мин шундый бездә гына, бездә ул эмоциялар, шул хоккей, ну хоккей шундый бер, потому что бер момент эмоцияң синең сразу поднимается, ну анда спокойно булмый инде, но хотя хоккейда кирәк үзеңне контролировать берсәк. Вот. Менә син инде уенчы, бар бит инде безнең менә шуннан да ниндидер теге бездә булган сугышуларга да еш юлыка торган кешеләр. Менә уенда һәм тормышта икесендә анализлык син характер буенча. Тормышта мин более спокойный кеше, чем хоккейда кебек. Хоккейда мин более как эмоциональный рак, бездә ул эмоция, син ул эмоцияларны авыр контролировать итәргә, но нужно стараться. Менә бездә да бит төрле уенчылар бар. Да. Миңа калса, бездә бик тыныч уенчылар да бар. Менә характер уен ягыннан түгел, инде әлбәттә уенда син тиз ниндидер реакциялар булырга тиеш, ләкин теге сөйләшү ягыннан, ниндидер эмоцияны күрсәтү ягыннан син бары тынычлап. Менә син кайсы категорияга? Аның бит тыныч булмаган, ул бит теге начар түгел. Ну, как-то настроение, да, но мин, наверное, спокойный уенчы түгел, мин более шундый, который всегда эмоция белән, кайдыр анда питака барам, кайдыр шундый. Но спокойный уенчылар бар. Это
100%. Һәм без инде тапшыруга ул видеоны куя алмыйбыздыр дип уйлыйм, ләкин анда Радель ниндидер шундый провокацион моментларда да әйдә удар меня дип эмоцияларга да чыгара һәм комментировать итү ягыннан да. Да. Ну шул уенда без проигрывали. Да, плей-офф иде, не тиктер команданы берсәк завести кирәк иде, миңа дә ул мине беренче сукса иде, анда 2 минут анарга иде удаление. Ну ул молодец, провокацияга бирмәде. Безнең икенче ноктабыз Татнефть арена. Бу минем икенче уем инде. Второй дом минем. Мин монда 50% жизни, наверное, провожу. Татнефть арена спорт сарайы Казандагы спорт кырылмасы Россиянең иң эре боз сарайларының берсе. Ул Казанның 1000 еллыгы исеменә багышланып 2005 елның 29 августында тантаналы рәвештә ачыла. Шунысы кызык, шул көнне безнең шәһәрдә тагын бер истәлекле вакыйга уза. Аренада Scorpion Rock төркеме чыгыш ясый. 2005 елның 26 декабреннән аренада Акбарс Казан хоккей клубы үзенең иң матчларын уйный. Аренада шулай ук төрле характердагы һәм масштабтагы чаралар уздырыла. Мәсәлән, күптән түгел 2024 елның 21 февраленнан 3 мартына кадәр аренада Игры будущего киләчәк уеннары чарасы үткәрелде. Син кичкенәдән Акбарс мәктәбендә дә монда шөгыльләнгән идегезме? Да, без монда тренироваться идек, аннары кайдыр бер 12 яшьләрдә базага переехали. Бөтен гомереңне монда үткәрдең һәм үткәрәсең диюе дә ялгыш булмас. Да, бөтен уборщицаларны һаман беләм, кем минем кашан мин кичкенә идем. Һаман алар белән сөйләшәбез, бөтенесе белән әйбәт отношенияларда. Менә бит. Хәзер инде Акбарска күчүң турында сөйләшәчәкбез, ләкин аңа кадәр син МХЛдан ВХЛга күчкәндә, менә ул күчү ничек авыр бирелдеме, җиңел бирелдеме, барыбер бит инде син башка лигага күчәсең, син командаң алышына һәм олораклар белән уйный башлыйсың. Юк, миңа на самом деле МХЛдан ВХЛга менә шул переход бик авыр булмады ул миңа. Чөнки МХЛда беренче сезон минем тренер Артем Вячеславович Анисимов, да. Ул анары Барска китте. Демәк, син аның белән бергә. Да, мин аның белән Барска шулай аның белән киттем, мин аның бөтен требованияларын, бөтен тренерские әйберләрне белә идем, миңа авыр булмады. Менә команда ягыннан бары олораклар, синең командаңда да олораклар. Ну да, команда возрастной категории берсәк зурак, но командада мине поддержали, булыштылар, анда капитан безнең Андрей Алексеев. Ул безнең бик опытный уенчы, аның 1000 уен уже вообще хоккейда бар, там высшей лигада, КХЛда, вот ул мине үзенең крылын алды да, подсказывать итте миңа, и миңа авыр булмады. Һәм инде Акбарска күчү. Беренче сорау, ничек күчү ничек булды? Чакыру белән күчтеңме син, яисә шулай ук ниндидер сайлап алу этабы, ягъни отбор буенча булдымы? Отбор юк бездә. Безнең бөтен уеннарны просматривают, карыйлар бөтенесе, бөтен тренерлар, тренерлар бөтен системаның, алар как бы беләләр нинди игрок нәрсәгә способен. И вот, и җай белән Акбарс белән тренироваться иттем, анда Нефтяник белән уенда гол керттем, Питерда уйнадык, может, нәрсә беләндер тренердан зацепил, и мин һәр анда. Акбарска эләгү. Синең максатың шундый идеме? Яисә сиңа иң мөһиме, мәсәлән, КХЛга барыбер бит инде һәр хоккейчының ул башта КХЛга эләгү, аннары НХЛга эләгүдер. Һәм синең дә максатың Акбарс идеме? Яисә гомумән КХЛга эләгәсең килә идеме? Конечно, беренче цель иде КХЛга эләргә, но миңа бик приятно, что минем булды дебютировать Акбарста, әле без Казанда уйнадык, чемпионлар белән, Металлург белән. Алар былтыр чемпионлар белән булдык, и мин алар белән дебютировал, миңа ул бик шап булды, бик приятно. Башка КХЛ системасыннан командаларга чакыру булмадымы? Юк, беркем дә беренче язмады, беркемдә чакырмадылар. Вот. Демәк инде турыдан-туры синең Акбарска иде юлың. Да. Һәм барыбер син яшьрәк, кечерәк булганда да Акбарс командасы артыннан күзәтеп баргансыңдыр, инде сез үзегез дә яшь әлеге аренада, һәм күп кенә хәзердә уйнаучылар синең өчен бәлки ниндидер кумирлар булганнардыр. Һәм менә алар белән хәзер якыннан очрашкач ничектер күңелең төшмәде, разочарование булмадымы? Әйтәләр бит менә, мәсәлән, син ниндидер йолдызны бик яратасың икән. Аның янына килеп сөйләшмәү хәерлерәк, чөнки ул яхшы
жүрші мәселен, лекен ношар кіші болып шыға алады. Міне хоккейшылар арасында неше екен? Юк, мен бірінші время вообще аңламадым. Сен шындай йылдызлар белән отырасың раздевалкада, шындай кешеләр, алар уже хоккейда көп әйберләрне күргәннәре бар. Сен бір пример даже кызык бар. Без һәр братик белән үдә PlayStation уйныйбыз. Анда Сан-Хосе бар, Саша Барабанов уйный анда. И сен аның артынан гол кертәсең, икенче иртә белән киләсең, ул синең янда утыра раздевалкада. Ну, ул прям үзгә уровень и бик приятно, бик шәп шундый кешеләр белән уйнарга. Сине ничек кабул иттеләр? Син әле яшь, әле 19 яшь кенә, син бала, сиңа сүз бирелми дигән андый теге дедовщина юкмы Акбарста? Юк, Аллага шөкер, шундый әйбер булмады, дедовщина да юк. Бик зур рәхмәт партнерларга, алар мине бик тепло приняли. Кем беләндер был уже знаком, анда Дима Юдин, Никита Лянкин, алар белән җай белән футболга йөри идек, футбол уйныйбыз. Дима Яшкин капитан, ул мине под свое крыло алган иде, и миңа бик приятно, алар булышалар, и шулай бөтен команда подсказывает, булышалар, и весь әйбәт. Командада бөтенесе равнылар, алар наоборот бөтен команда поддержит тебя, подсказывает. Алар үзләре дә шундый минем кебек булдылар, кашан командаларга керделәр, взросларга, и мне кажется, алар на своем опыте беләләр, не тик шул молодой яшь уенчыклар белән кирәк диалог вести, да, сөйләшергә. Һәм синең кайчандыр әйткәнең бар, мине Акбарска алмаячаклар, минем буем тәбәнәк дип. Ләкин шулай да син... Юк, мин шулай әйтмәдем. Мин әйттем, что миңа буем җитми берсәк, чтобы Акбарска сразу керергә. Вот. Но хәзер хоккей берсәк безнең меняется, и шундый уенчыклар минем кебек небольшого роста, аларга есть возможность уйнарга и үзләренең возможностьларын күрсәтергә. Менә тагын нинди стандартлар бар хоккейчыларда? Мәсәлән, бу ягыннан бигрәк булырга тиеш дип аңладык, тагын ниндидер теге, бәлки. Ну, хәзер юктыр инде шундый берләр, чөнки раньше шундый ниндидер мнение иде, если уенчык ул кечкенә, ул не может уйнарга. Возможность просто бирмиләр, кирәк зурлар. А хәзер безнең хоккей әкрен меняться итә, и шундый бөтен ограничениялар берәсә юк. Демәк, монда инде минем, мәсәлән, буем җитми, яисә массам җитми, яисә кайсыдыр башка ягым җитми дип борчылып утыручы яшь егетләргә, хоккейчыларга борчылырга кирәкми. Юк, ни в коем случае. Эшләргә и тагын эшләргә. Узган ел бит инде безнең Акбарс бик уңышлы чыгыш ясамады. Һәм моны раздевалкада булган мөхит, команда эчендә булган мөхит белән аңлаттылар, ниндидер кычкырышулар булган дип, команда бергә һәм бердәм булмаган дип. Син хәзер әлбәттә син узган ел нинди мөхит икәнен белмисең, син анда булмадың. Менә быелгы мөхит буенча ничек? Бик яхшы команда, бик яхшы атмосфера, бөтен все игроки сөйләшәләр үзләре белән кызык. Ну, яхшы, комфортно находиться командада и весь әйбәт. Демәк, ниндидер конфликтлар һәм алар быел уенга комачаулыячак дип әйтеп булмый. Юк, бернидә конфликт булмады. Командабыз бар, шул команда белән кубок артыннан барабыз. Кто это тренируется? Да, вон что-то кто-то бежит. А кто это? Это вот против кого я завтра играть буду. Это из-за этого. Мамонты игры, я завтра за Ирбис играю. Ага. Кстати, вот, я в кадре не буду задавать вопросы, наверное, очень тупой, но я посмотрела ваш, то есть, там написано вот этот сезон Акбарс и Ирбис. Ой, Барс. Да. То есть, получается, ты одновременно играешь за ВХЛ и КХЛ, да? И еще и за молодежку могу играть. А это как это возможно? Ну, да? я по возрасту подхожу за молодежку. Ага. Ну, когда условно нужен молодежке, я играю там. Если я играю хорошо, то я играю в вышке. Ну, как уж... Часто я уже как бы чуть-чуть все, ну, как бы меня знают, все, играю в вышке спокойно, и вот сейчас в Акбарс подняли. В Акбарсе мне есть что доказывать. Ну, везде есть как бы что доказывать, но я могу в 3 клубах играть, потому что у меня возраст позволяет. А как это? То есть ты тренируешься и с теми, или ты просто залетаешь на игру? Ну, было такое, что вот я вот в этом году с выезда приехал с Акбарсом, на следующий день сразу там на игру за Барс. За Барс играл, обратно в Акбарс. То есть каких-то запрещений нет, да? Не. Вроде вот нельзя, чтобы я утром играл за Ирбис, а вечером за Акбарс. Так вот только такого... Ну, это, наверное, и физически сложнее. Да, в один день вроде нельзя. Ага, а как, получается, тренируешься ты с Акбарсом или с кем? Сейчас я с Ирбисом. Вот я как бы, последняя игра была, я одевался за Акбарс, но у меня как бы игровой практики немного, не дают, и вот пока... сказали за Ирбис играть. И потом Алаберса
11 на высох Барсом должен улетать. Ну вот так, везде. Этот сезон такой будет. Ага, то есть переходной. И это нормальная, да, практика? Ну да, это везде, во всех клубах так. Ну и мне самому прикольно, везде там со всеми повариться как бы. Демек, сен хәзер Акбарс өчен чыгыш ясыйсың, вышкада инде син уйныйсың Барс өчен. Да. Һәм МХЛда да әле вакыт уйнап аласың. Менә МХЛда яңадан чыгыш ясау сиңа хәзер кызыкмы инде ничектер теге мин бит инде хәзер Акбарста дип алай теге. Yok, шундай бер вообще yok. Ирбиска качан меня жиберәләр, анда бөтен малайлар, одногодкалар, малайлар помладше. Мин киләм, кайфую, анда раздевалкада кызык. И малайларга, которые только керәләр молодежкага, мин пытаюсь передать үземнең опытны. Сиңа хәзер теге инде ихтирам белән зур итеп карыйлардыр, ул Акбарста уйный дип. Yok инде малайлар киләләр генә КХЛ килде, ну шулай, ну яратып теге дуслаша. Да, дуслаша гына, вот. Хәзер сиңа күп уйнарга бирмиләр, чөнки син әле синең быел дебют кына. Һәм теге психологик яктан ничек бирелә, бу борчыласыңмы менә ул бузга еш чыкмау турында? Юк инде, но желание бар уйнарга доказывать. Шундай бер булса ул хоккейист булмыйсың инде син, но качан возможность бирәләр уйнарга, что мин пытаюсь пользоваться шансами. Ничек теге борчылулар бармы? Соң кайчан инде мине теге күбрәк вакытка яисә башка звенода эшләр. Юк инде, юк, шундай берләр юк. Просто нужно уйнарга, эшләргә и доказывать, что мин могу күбрәк уйнарга. Может, вакыты пока килмәгән, как бы либо миңа нәрсә булса да гол кертергә, либо пас бирергә, ишлай доверенно заслужить итергә кирәк. Һәм ничек уйлыйсың? Узган елда бит инде һәм әлбәттә ел сайын жанатарлар Гагарин кубогын бик нык көтә. Быел шанслар ничек? Бөтен шанслар бар. Все зависит бездән. Алатласа кубок артынан барабыз. Яңа тренерский штаб, аларның үзгә требованиялары, бөтен команда, бөтен эсе аларны требовать итсәк, без кубокны алабыз. Менә барыбер команданы гына алыштыру түгел, тренерны да алыштыру спортчы өчен авырдыр. Чөнки башка ниндидер требованиялары да башка һәм башка подход дип әйтик. Юктыр, минем хоккейный школда, мин вот так Барстан уже 5 яшьтән минем бер 7-8, может 10 тренерлар уже булды. Шундай бер юк, просто син каждый тренерның үзенең требованиясына и син аны должен эшләргә. Эшләсәң, син унисың, эшләмәсәң гафу итү уйнамыйсың. Сине дә ишеткән итәләр. Синең нинди амбицияларың мәсәлән алга таба? Ну, амбициялар, конечно, Акбарска закрепиться, кубок алырга, анар алатласа уже тигендә барырга, НХЛга. Мне кажется, Димәк, НХЛга бару теләге ул чыннан да һәр хоккеист теләге. Да, конечно, мне кажется, бөтен баланың кем хоккейга бара, в первую очередь шундый мечталары булырга тиеш. Әтиәнең, әби бабаең да синең зур жанатарларың дип сөйләгәнең бар. Алар синең Акбарска килгәнгә ничек реакциялар нинди булды? Әби бабай, әтиәни алар минем главный болельщикларым инде минем, алар бөтен статистикны, бөтен әйберләрне, бөтен уенчыкларны, бөтенсен беләләр. Аларга бик приятно было, даже бер всякие яладылар вроде как. Менә бит ничек әлбәттә инде. Слезы счастья инде, да. Миңа калса, хоккейчының бик күп җаваплылыгы әтиәнисендә дәдер, чөнки менә башка спорт төрләренә караганда да монда менә шул иртәнге тренировкалар һәм амуниция, ул күп, ул кыйбатлы һәм аны кечкенә бала үзе күтәреп кенә дә йөри алмый һәм шуннан да әтиәни менә шулай итеп күп вакыт сарыф итәргә балага әзер түгел икән. Миңа калса, ул баласын хоккейга бирә алмый берничек тә, чөнки әтиәни шуннан да монда бик зур роль уйный. Да, әтиәни булмаса, мин хоккеист була алмыйдым да, шундый, ну, нәрсә мин хәр добилась, алар булмаса, шундай бер булмадыдыр. Синең өчен ниндидер менә эталон булган эш уенчы, нәкъ Акбарстан. Ну, мин помню, Акбарста тройка, Данис Зарипов, Алексей Морозов и Зиновьев, и Семенов там, ну вот алар шул вакыта прям лучшие из лучших были. Вот, а так, ну, Морозов, Зарипов, и там бер Степанов, Александр Сан Степанов, ул безнең Барста тренер, ул тоже многое вложил для чемпионства команданың. Менә хәзер уйнаучылар арасында, менә кем уйный? Да бөтен команда. Ну, барыбер менә синең өчен эш ниндидер эталон булсынмы, яисә менә син аларның уены сиңа ошый ди, мәсәлән, аларның уенын карап, син үзеңә нәрсәдер менә сиңа якын уен
Сиңа якын характер. Кем Акбарса ма? Иә, қазір менә Ну, синең Саша командашың. Барабанов, Дмитрий Яшкин и там бір ну, нападающий для меня как бы решил, ну, защитник на выделю. Ну, пусть будет Альбер Перулин, біздің татар малайы тоже. Дүния күләм ниндидер хоккеистларын сайласақ, ниндидер өзіңнің яратқан ойыншыларың бар? Паша Дацукай бар еді, но ол хоккей білән бітірді уже. Мен аның үшін номер алдым. Оның үшіншіні это шел несчастный номер, но мен алай считать етмеймін. Меня задача перевернуть шул мнение, чтобы кеше думал, что ол наоборот счастливый номер. Никита Кучеров, Мэтью Ткачак, анда бар Флоридада, и, наверное, Конор Макдэвид. Как был классик, который бітінесе шалай считают, ну, потому что алар, ну, лучшие из лучших сейчас в мире. Әміне сені боршымайма спортшының карьерасы шундай қысқа болуы? Ну, бросяк обидно инде, но качан вакыт шлай ута, пытаешься выжимать максимум и шлай кайфовать, шул пока син варишься, шул команда, блин, хоккейда, ул бик када приятно, но жалко, что время так тизите. Хамна сиңа хәзер 19 яш, хоккейистның ниндидер уенчы тормышы 40 яшка кадар дип алсак, демәк син инде аның ниндидер экваторында, хамна бу уйларны шикелле. Киләм ничектер теге тизрәк өлгерергә, ясарга, эшләргә. Yok, вообще ашыкмыйм, мен хәр кайфую үземдән, что мен эш командада могу играть, это бик шайп, меня бик это приятно, что мен могу везде помочь, кайдыр уйнарга. Вот, анда хоккейист бар, Яромир Ягранарга, по-моему, или Кияшми, или эш, ну, хамануни, профессионально, это... Һәм хоккейчылар яхшы хезмәт хакы ала. Бу инде бер кеше өчен дә сер түгел, чөнки нәкъ ну хоккейчылар алар үз сәламәтлеген куя, әлеге уенга спортчылар безнең яхшы хезмәт хакы ала. Менә беренче зур акчаларыңны хәзер КХЛга күчкәч барыбер хезмәт хакы да күбрәктер. Аларны нәрсәгә сарыф итәчәксең? Яисә бәлки берәр нинди зур шундай ибра алгансыңдыр инде. Ну, мен пока бер нәрсә алмадым. Только копить канайтам, ну, может, качан булса зурак шакилса, әтиәнеге, в первую очередь, там нәрсә булса да алам. Ну, и жилье аларга керек по-любому. Нужна квартира, либо участок. Шундай планлар пока бар. Барыбер миңа калса егетләр ниндидер бик шәп, крутой машина алырга хыялланадыр инде зурак килгәч. Һәм без менә анда съемкаларга килгәндә, служебный входтан кергәндә, анда хоккейчыларның машиналары тора. Һәм анда бөтенсенең бик шәп машиналар, һәм машина ягында ниндидер хыяллар бармы? Конечно, шундай цель бар инде, но в первую очередь надо үзеңә жилье алырга, машиналар үзгә берләр, анары виз була, аны эшләргә. Но машина хочется немного якшаны, моторны. Ниле машина алар идең? Да пока уйламаганда. Син әле аңа хыялланмыйсың да димәк. Пока карамыйм да. Син бик финанс грамотлы һәм ниндидер төпле кеше ахрысы башта менә шулай теге перспективаны карап. Конечно, это алай много примеров, кем машиналар ниләр алай да, анар хоккейный карьерасы бетәде, анда уже бер кайда яшәргә, бер нәрсә юк. Лучше хәзер сразу позаботиться үзенең будущий турында и жилье, и она уже так строится, әкрен все. Башка командалар турында да сөйләшик. Синеңчә Акбарс өчен төп конкурентлар Гагарин кубогы юлында кем? Шулай топ-3 иң көчле команда топын тизеп карыйк әле. Ну, без пока бөтен команда белән уйнамаган, но... Ну, аларның башка уеннарын бары карап барасыз. Да, ну, хәзер трактор яхшы уйный Челябинсктан. Салават Юлаев бик ката яхшы уйный. Зеленый дерби безнең алар белән. Безнең күршеләр. Да, күршеләр, Башкортостан. Вот, ну и западной конференции, наверное, питерский СКА. Аларның бик яхшы состав. Анда иностранецлар, Евгений Кузнецов, НХЛдан, Джанжела тоже, вот харалар подписали, аларның составы бик шәп тоже. Беренче Акбарс өчен менә бузга чыккан мизгелен хәтерлисеңме ул көнне? Яисә ул ниндидер андай эмоциялар китермәйме инде ничә уйнагач? Мин как-то даже вот берсәк не волновался, иртә белән раскатка иде, килдем тренироваться, итек анар обед, безнең обеденный сон перед каждой игрой. Уенга килдем тоже нормально иде, и вот качак клюшкаларны замотать идем, собрание булды, и берсәк уже да, берсәк волнениялар күтәренде. И беренче смена тоже берсәк куркыныч иде, анары беренче период уйнагач, уже бөтен волнение китте, и весь нормально булды. Димәк инде син гомер буе хоккей уйнасаң да, теге башка команда өчен чыгыш ясау һәм башка лигада чыгыш ясау теге борчылу, дулкынлану булды, яме? Да, бик это приятно. Мин шулай бөтен качан кечкенә идем, бөтен уйларга Акбарска уйный идем, ахыр син анда уйныйсың, әти-әни сиңа карыйлар.
Ну, бик это приятно, ул прям үзгә уровень. Һәм инде чынатарларда барыбер башка лигаларда ул кадәр болельщиклар утырмый. Ансы да ничектер сизеләдер. Да, сизелә, но бик это приятно, качан бөтен полный трибуналарга килә. Рәхмәт безнең болельщикларга, алар молодцы. Домашний серия иде, бөтен уеннарда полный трибуна иде безнең. Безгә бик это приятно, но ул прям уровень яхшы уйнарга ашлай. Һәм инде хоккеистның стандарт көнне ничек үтә? Мин уже кайдыр 10 яшьтән по расписанию живу. Ну, кечкенә булганда иртә белән торам. Менә бүгенге көн әйдә расписаниеңне. Бүгенге тордым, кайдыр 8-дә үдә ашадым, килдем Татнефтька. Безнең разминка кайдыр 10-да, 11-дә лёд, 12-дә, 13-дә кайдыр безнең зал, заминка и обед. Обедка барабыз да, и по возможности качан уку бар, укага барасың. Укыйсың да, уя катасың, отдыхаешь и по новый день сурика. Гадәттә инде менә КХЛда сезнең көнгә бер тренировка яме һәм көн сайын тренировкалар. Да, көн сайын тренировка, но качан уен була, и анда график позволяет, выходные бар, и выходные даже бирәләр иногда. Монда инде сез теге восстановиться итәрсез. Восстановиться, да. Ял итәргә вакыт бар, анда уже кайдыр гаиләң белән гуля, кайдыр уделяешь время чему син вот не можешь в будние дни сделать. Һәр тапшыру сайын без тамашачыларыбызга бүләк калдырабыз. Радель, без бүген нәрсә бүләк итәбез? Бүген бүләк итәбез Акбарский кепка, Акбарс командасының и минем автограф белән. Һәм бу махсус теге гади кепка гына түгел, монда әле Радельнең имзасы да куелган. Һәм инде Радельдән безнең махсус фирменный открыткабызда аның теләкләре язылган. Әйдә качырык. Һәм инде әлеге бүләкне кая табып була? Бу Чистай урамы 43-нче йорт. Менә бу якта Татнефть арена. Һәм бу нәкъ Данис Зарипов рәсеме төшерелгән граффитилы йорт. Һәм шуның кыры ягына керәсез дә, менә шундый калитка янында, астында безнең бүләк качырылган булачак. Да, дөрес. Оңышлар сезгә табарга ул бүләк. Безнең соңгы локациябыз бу Горький исемендәге ял паркы. Горький исемендәге үзәк мәдәният һәм ял паркы Казанның иң зур паркларының берсе. Аның мәйданы 23 гектар. 19-нчы гасырда үзенчәлекле ландшафты өчен аны Рус Швейцариясы дип йөрткәннәр. Совет чорында ул хәзерге исемен алып үзәк паркка үрелгән. Ә иң кызыгы Кырлай паркы ачылганчы ул әле аттракционнар паркы булып хезмәт иткән. Ә бүгенге көндә монда саф һава суларга, тиеннәр ашатырга һәм биюче фонтаннар карарга киләләр. Мин монда тоже кечкенә булганда нияти белән бик бик күп гуляли, яраттык бу урынны. Монда бик җайкыны һәм кышкыны, вот һәр көскене тоже бик матур. Анда әле вот горкалар бар, без качан кар явада, без анда горкаларда йөрибез. Ну и монда база янда прям уен вакытында качан базада безне ябалар, ял итәргә можно монда чыгарга и гулять итәргә. Менә шуны әйтәсем, монда гына Акбарсның базасы урнашкан, аны күп кеше белмидер, бөтен кеше Акбарс хоккейчылары Татнефть аренада гына уйный дип уйлыйдыр. Ләкин менә монда ерак түгел генә, чыннан да Акбарсның базасы да урнашкан. Да, мы балалар белән часто чыгабыз, монда гулять итәбез, монда бик матур. Спортчыларны һәм шәхсән хоккейчыларны ничектер менә товар кебек саталар дип сөйли күп кеше. Сез бит әлбәттә инде кайчандыр хоккейчы үзе сайлый ала, кайсы командада уйнарга, кайсы командага күчергә, ләкин еш кына клублар үзара ничектер менә шулай итеп сатып, икенчене алып, шулай итеп үзләштерәләр. Моңа мөнәсәбәтең нинди һәм син белмисеңме, бәлки сине 2 айдан мәсәлән Сибирь өчен уйнарга җибәрерләр. Ну, юк инде, безгә бер тренер әйткән иде, синең задачаң үзеңне сатырга. Ну, в хорошем плане инде ул сүзнең, яхшы уйнасаң, синең зарплатаң яхшы була. Ну, шулай хоккей шундай бер син бигән Акбарста Казанда уйныйсың, сине могут обменять в Сибирьгә, вот калса шунда. Шундай моментлар хоккейда бар и бик күп. Һәм бу инде начар түгел, аеруча мәсәлән, сине чит илгә саталар икән һәм син анда шул КХЛга эләгәсең икән. Ләкин менә бу бит ничектер син нәрсә буласын белмисең. Да, шундай моментлар бар, даже вот НХЛда күп сделкалар бар, шундай
игрок просто утырып тора, телевизор каранарға звониталар, айталар, сені саттылар или обменяли өзге командаға. Ну, ол хоккейда нормально. Сначала ниндейдір шок тұр инде кешелерде. Менем Аллаға шүкір шындай момент пока болмаған. Сенің карьераңна түгел, шәхси тұрмышыңда шешек ата, сенің ерген қызың бар. Менә ул ничек миңа вакыт бирмисең, минем белән эз аралашасың, син гел каядыр тренировкаларда дип үпкәләгән моментлары бармы? Юк, шундай момент юк. Желаниең булса, бөтенләй бергә моментты, ну, бөтенләй бергә табасың вакыт. Главное желание. Демәк, синең әле шәхси тормышыңда, карьераңда теге уверенно, спокойно бара. Да, Аллаға шүкір, тфу-тфу-тфу. Менә мәктәптә дә бит инде барыбер спорт белән шөгыльләнгән егетләргә аларга еш карыйлар, кызлар. Ну, бар инде, да, Син инде Акбарста каядыр уйнамасаң да, гади мәсәлән, мәктәп өчен каядыр гына уйнасаң да, барыбер спортчылар ул кызларның тобында беренче урында тора. Синдә ул вакытта кызлар игътибарыннан ничектер игътибары күп булгандыр сиңа. Ну, юк инде, мин алай әйтә алмыйм. Ну, как у всех, наверное, классический моментлар. Шундай аялып кына елмаеп куйды, юк инде дип, миңа калса булгандыр. Белмим. Да юк инде, но бар вниманиялар кеше, как бы кешеләр иногда уже урамда берсәк узнают, фотографиялар, автографлар. Кызлар ягыннан? Ну, как будто юк, килмиләр вроде. Менә хәзер бераз гына вакыт узсын. Менә ничек теге кызың көнләшмиме? Юк, нормально. Безнең весь әйбәт. Менә ул шулай теге әйтмәйм, менә сине хәзер инде берәр командаға җибәрсәләр, нитсәләр, барыбер бит. Менә күп кенә спорт белән бәйле парлар да миңа калса шуның өчен аерылышалар. Ничектер кызлар әзер булмый егетнең менә шул ул бит инде жена декабриста кебек. Кая барасың, бара, син егеттең, син аның артыннан китәсең инде. Ну да, юк инде шундай бер юк, но нәрсә була, шул була инде карарбыз дальнейшем. Вакыт күрсәтә. Вакыт күрсәтә, да, дөрес. Энең шулай хоккей белән шөгыльләнә диде. Да, братик тоже хоккейга йөри Акбарска. Аңа ничә яшь? 13. 13 яшь. 14 була. Хәзер ул сине күреп, синнән инде теге премьер алып, аның да хоккейчы һәм зур хоккейга барасы киләдер. Да, ул миңанарга карыйм, ул шундай жизненный путь проходит, который мин үзем прошел, считай, вот ул аның шундай юлы, алтласа, надеюсь, вис яхшы була анарда тоже. Ничек менә хәзер син барыбер үзең ул юлны үтеп, ничектер энеңне Бәлки бу сиңа кирәкмидер, сиңа уйла, ни дип кире ничектер аңа уйларга кушмыйсыңмы? Юк, андай уй булмады да, мен наоборот анарга подсказывать итәм, ничек дөрес эшләргә, чтобы ул развивался и был лучшим. Һәм әтиәнең дә инде каршы килми. Юк, әти-әни уже алар на опыте, как бы, минем белән уже виз белделәр, һәр кечкенә белән. Бер гаилә өчен ике спортсмен артык күп булмасын. Не, юк, нормально, династия выстроена для себя. Синең тормыш фәлсәфәң, синең девизың бармы тормыш буйлап? Да, эшләргә радоваться и бер нәрсәгә дә жаловаться итмәскә, просто ясарга, эшләргә и доказывать бөтенесенә, что син все можешь. Һәм 5 елдан Радель Змулетдинов дип поисковикка язганда нинди фактлар чыгар икән синең турында? Ничек күрәсең үзеңне? Белмим, надеюсь, обладатель Кубка Гагарина, Кубок Стэнли, шундай әйберләр, надеюсь, булырга тиеш инде. Алла берсә барысы да шулай булыр дип ышанып каламмы? Мин инде аннары социаль челтәрләргә менә бит мин аның белән интервью алган идем дип күрсәтермен барысына да.